Байлар собасында бүгін зур тантана, яшелчәләр патшасы Кабак туе. Менә 20 ел инде без аны шушы үзәк мәйданда олылыйбыз, зурлыйбыз, аңа мәдхия җырлыйбыз. Кабак туен бар район халкы белән бәйрәм итәбез. Иртәнге сәгатьләрдән үк Саба үзәгендә ыгы-зыгы башланды. Әллә кичтән килеп куңганнар, һәр тарафта җанлылык. Мәйданның бер генә урыны да буш түгел. Бар да әзерләнә. Табынын тезә, күргәзмәсен кора, фото зонасын җайлый. Бүген биредә иң исеме өчен шулай тырышмый булмый шул. Кабак туенда сыр бирергә ярамый. Кабак бәйрәменең төп максаты елның иң зур кабагын ачыклау. Аның кая үсүе дә мөһим түгел. Булсын ул хет Сабадан, Мамадыш, Кукмарадан. Иң мөһиме ул зур булып үссен һәм шушы мәйдан түренә килеп утырсын. Шуңа бакчаларында дәү кабак үстерүчеләр тизрәк үлчәү тирәсенә ашыктылар. Кемдер кылачлап күтәреп, кемдер тәгәрмәчле җайланмага салып, кемдер тулы бер команда белән кабагын алып килде. Үлчәнгәннәре тамгаланып, хаклы рәвештә катнашучы статусын алып, бер саф булып мәйдан түренә тезелә бардылар. 4 ир-ат дәррәү чак үлчәүгә салган кабак тирәсендә шунда ук шау-шу башланды. Бар кешенең күзләре үлчәү саннарына төбәлде. Ансы да әйтерсең хушсыз калды. Экранда саннар да туктамый бии башлады. Бу кабак бу үлчәүгә сыешмый мәллә дигән уйлар да килде. Ниһаять төгәл авырлык билгеле. 92 килограмм, 400 грамм. Халык ах итте, вах итте. Телефоннар эшкә җигелде. Барысы да бу табигать мөгъҗизасын төшереп калырга теләде. Ул арада сәхнәгә алып баручылар чыкты. Тантана башланды. Шатлык истәп, һәрбер йөрәккә үз муллыгы белән күзләр килде. Йомгак ясап, җәйге хезмәткә. Шуннан да мәйданга күз салсаң, җәйге хезмәт тантана итә иде. Төсләр төрлелегеннән күзләр камаша. Барысын күреп, тотып, карап, алар тирәсендә халык кайнаша. Быел Сабада кабак бәйрәме 20нче елын үткәрелә. Башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов юбилейга райондашларыбызның айруча мул әзерләнеп килүләрен ассызыклап үтте. Бу безнең кабак бәйрәме инде күпмедер нәтиҗә. Бакчачыларның хезмәтенә, эшенә ул бакчада хезмәт кую үзе бер эш булса, матур итеп әзерләнеп килеп киләтә хезмәт. Шуңа күрә бар килүчеләргә тагын бер кат бик зур рәхмәт. Әзерләнеп килүче ул безнең мәктәпләребез, балалар бакчалары, культура хезмәткәрләре тарафыннан әзерләнә. Һәм инде шәхси хуҗалыклар шунда бик матур итеп әзерләнеп килә. Барыгызга да рәхмәт, бигрәк тә инде аеруча рәхмәт. Үзебезнең читтән килүче районнарга, ерак араны якын итеп килүче алдагы көннәрдә сезнең шулай үзебезнең бәйрәмдә күребез дип ышанып калабыз. Шулай инде әлеге бәйрәм беркайчан да еш торуларсыз
булмый. Кунагы да кирәк, оештыручылар да бигрәк тә кирәк. Әлфия Галимҗанова үзенә бик зур рәхмәт һәм аның командасына сезнең исемнән әлеге бәйрәмне оештырган өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Бәйрәмне ачып җибәрәбез. Ходай матур гына көн бирде. Бәйрәмдә шулай матур гына үтсен. Инде нәтиҗәле булсын, җимешле булсын. Үзегезгә күпмедер эмоциялар алып китерә шу бәйрәмнән насыйп булсын. Барыгызга рәхмәт килгән өчен. Бәйрәмне үткәрү, оештыру эшләре белән Сабах дулкыннары телерадио компаниясе командалык итә. Район башлыгы Рәис Миннеханов һәм мәдәният бүлеге ярдәме белән ул менә шундый грандиоз зур тамашага әйләнә. Җитәкчебез Әлфия Мөбәрәкова бу теләктәшлекнең еллар белән тагын да ныгуына шиксез шат. Менә 20 ел рәттән районыбыз журналистлары радио тапшырулардан, телевизор тапшыруларыннан арынып торган арада көзнең бер матур көнендә Кабак бәйрәме үткәрәбез. Бу Кабак бәйрәме үткәрү инде узак еллар дәвам итә. Һәр елны шушлай халык күп итеп килә. Күп кенә вакытта миннән сорыйлар: "Сез журналистлар ничек җитешәсез соң шушындый эшләрне эшләргә?" диләр. Әлбәттә, менә шушындый җитәкчеләр булганда, Сабах муниципаль районы башлыгы Рәис Нургалиевич безнең эшебезне хуплап торганда, Марат Рашатович безгә булдырасыз кызлар, булдырасыз җегетләр дип торганда, ничек инде без моны булдырмыйбыз ди, эшләмибез ди. Бүген бик күп безнең Казан каласыннан журналистлар килде. Хөрмәтле Сабалар, алар сезнең яныгызга килеп, интервью ала башласалар, һич кенә дә курыкмыйча, иркенәеп сөйләгез, безнең Сабада шушындый бәйрәмнәр күп уза, һәм гомумән без Сабалар бәйрәмнәргә бай. Кабак бүген бар яклап сынала. Шуңа бу бәйге 8 төрле номинациядә үтә. Аларны бәяләүче исә мәртәбәле жюри. Бу сафны район оешмаларыннан җитәкчеләр, җаваплы белгечләр тулыландырды. Алар сәхнә түреннән мәйданга уздылар һәм үз эшләренә керештеләр. Иң зур кабак, иң матур фотозона, кабактан иң матур композиция, кабактан әзерләнгән иң үзенчәлекле ризык, агитбригадалар арасында иң матур чыгыш. Менә шушы тәртиптә бәяләнәчәк бүгенге бәйрәмгә килгән бу күмәк эшләр. Катнашучылар сафына күз салсак, алар Сабаның балалар бакчалары, мәктәпләре, районыбызның мәдәният бүлеге, авыл клублары, социаль учрежденияләр, район финанс бюджет палатасы һәм башкалар. Аларның һәр кайсы билгеле номинациялар буенча ныклап әзерләнгән. Өстәлләр сыйлардан сыгылып тора. Күргәзмәләрдә кабакларның төрлелегеннән башлар әйләнә. Гап-гади йомры кабаклар бүген нинди генә образларда бәйгегә килмәгәннәр. Мәдәният бүлеге айрым ишек алды әзерләгән. Бу капкадан үтүчеләрне иң элек дәү кабак каршы ала. Ә ул иң матур теләкләр белән уратып алынган. Түргә узганчы үзеңне яхшы кәефкә көйләп, менә шул бәхет язуларын да эләктерәсең. Ишек алдына аяк атлауга безне чәй өстәле каршы алды. Һәр мәҗлеснең, табынның күрке ул хәзерге вакытта барыбыз да беләбез. Торт. Менә безнең кабак бәйрәмендә дә искиткеч матур торт әзерләп алып килгәннәр. Һәм аны безнең иҗат итүче, пешерүче дип әйтик, Юлбат авылы мәдәният йорты мөдире Гүзәл Фәтхиева. Без сезнең үзегез белән әйдәгез, сөйләшәбез. Бу гаҗәеп тортның серләрен белешик әле. Барыбызга да кызыклы бит. Ничек әзерләнде, каян килде башыгызга менә шушындый торт әзерләп алып килү безнең бүгенге зур бәйрәмебезгә? Торт пешерү булай гомумән минем бер хобби инде үземнеке. Но мондай зур күләмдә эшләгәнем юк иде әле. Бер караганда үзем дә кызыксынадырым, ничек икән дип эшләп карыйсы килде. Миңа инде шулай җитәкчеләребез мөрәҗәгать иткәч, торт пешерә алмассым икән, бәйрәмгә дә дигәч, ярар пешеремен дидем. Әлбәттә инде бу тортның сәбәпчесе, аның төп ингредиенты дип әйтик инде, ул кабактыр. Шулаймы? Менә аның сырын ачып әйдәгез сөйләп китегез әле. Менә монда нәрсәләр салынды? Бу бит бик дәү. Размерын әйтегез әле. 40-ка 58. Моның өчен нинди таба кирәк? Ничек әзерләнде? Мондай таба юк инде, конечно, духовка минем кичкенә, моңа бит профессиональный духовка кирәк. Мин инде
A4 formatında benim tabam var. Şunday 4 taba şundayını pişirdim. 2 taba mene mınday tügerege indi var indansı kalçada pişirem. Analarını kremlap işledim gene jiydim. Qabaq ko'pmi ko'lamda solindi? Siz ani o'p soldingizmi, xamirga qo'shdingizmi, turadingizmi? Mene ishlash o'zi bir qiziq bo'ldi endi. Internetda hozir ko'p yangi turli ishlab qaraysi keldi, kartinkalari bek motor bo'lgach, o'zimning bor endi bir retseptim. Yildan yil pishiradigan. Yo'q, yangini pishirib qarayim deb pishirganim, mana o'ngmadi. Birinchi ko'rishim. Ko'pmi qiymatlayverlar solibda qaradim, bo'lmadi. Yo'q, o'zingning qo'ldan kelgani o'tsh ekan deb yangidan pishirdim endi. Bunda endi ko'p ketmadi endi. Qoboq o'sha kilo teresigine indi. Qabağı ko'p tugul o'p solasың. Aның apelsini da bulgaç, kishi qaboq deb o'ylamaydi. Ayda bor sirin oshib, narsalar qo'shtig'i shularni aytib ketik hali. Qaboq, pisok, kunbag'ash maya. Разрыхлитель deymiz endi. Hozir soda o'rnina shuni qo'llanamiz. Tuz обязательно. Kukey de ko'p kerak tugul, shunisi rahat. İkigine kukeyga ishlayman biskvitni. 2 kukeydan mana shuni bir toba chiqadi. Ko'pmi vaqt o'tdi bu tortni hazırlauga? Voy, hazırlauga, конечно, da biskvitlarin 1 sutka oldin pishirib, pishavoy plonkaga turib, azdiga yetishtiruv degan so'z endi. Ul yetishe. Pishiribgina sразу yemaysan, yetishtirga kerak. 1 sutka yetishgandan so'ng mana onda уже jiyasan. Shunga ko'ra, можно сказать, 2 sutka ketdi endi, ara bilan. Yarar, sizin tortığız bek motor chiqqan. Albatta endi ta'minlar shakllansa-da kelmay, hali bayram boshlanib qana kela. Bayram oxirida, bayram o'rtasida bizdan albatta ovozda aytarmiz. O'zingizga o'xshaymi xizmatingiz? Kishiga o'xshasa men qanaqat endi. Kishi ishini ishlayim deganda kishi ta'mini bo'lsin deb, motor bo'lsin deb endi. Sizga rahmat aytamiz. Ishlaringiz o'lg'a tabada shulay gurlab borsin. Motor ta'mli siylar azizlarga nasib bo'lsin sizga. Amin, shulay bo'lsin. Rahmat sizga. Ovoz aytarga kelasiz. Keler biz. Albatta bu təmli sıy komissiyadagilarni da shoq qattirdi. Olar onu təmlab o'z bayalarini berdi. Til yutarliq, təmli, eskitkish, hikmat so'zlarin go'zal shotlanib qabul etdi. Kuzgi motorliq, mo'lliq rasmlarda Beganay klubi kartinalar ko'rgazmasi olib kelgan. Shunda u qoboqlar bezau bo'yicha master-klassda bordi. Og'imdagi yil o'qituvchi ham ustoz yili bo'lib uzib bora. Shunga mana bu obraz bugun bek haqli ham loyiqli qatnasha. O'qituvchi qoboq yonida bizda to'xtaldik. Qoboq bayramining tag'in bir o'zinchaligi qunog'i ol bizning o'qituvchi qoboq. Ham shu obrazni o'zida 30 yil sotish o'rta maktabida o'qitgan, endi bugungi kunda sotish madaniyat yurtida xizmat qo'yuvchi Ozod Sultonov azirlab yosab olib kelgan. Ozod aboy, bu xizmat nechik tu'di? Mana o'yladim da bu yil o'qituvchilar yili bo'lgach, o'zimda shunda xizmat etgach, shu obrazni to'ldirga bo'ldi. Ham endi 2 kun bo'yi shuni ustida o'zimizning operator Ramil Abubakirov bilan birga yasadi. O'zingizning qoboqlarmi? Mana sizning ustingizda necha kilogramm qoboq ilinib tura? Zo'r rahmat. Avul xalqina qo'ysina barsamda qoboqlarni berdilar. Mana mening ortda 32 kilolik qoboqmisi 31 kilolik qoboq edi. Ilhom aboy zo'r rahmat, Girmanov ilhomniqilar. O'zingizga rahmat aytamiz. Bayramni shunday obraz bilan ko'ngillantirganingiz, yam berib yuborganingiz uchun ham sizga ko'ngilli bayram tilaymiz. Amin. O'qituvchilarga sog'lik, salomatlik, ham sabrlik tilayman. İşlerinde zorunluluklar alarga. Ori o'tamiz ham san'at maktabining foto zonasına yaqinayamiz. Millilikda, avul turmushida, harbiy temada ko'tariladi onda. Qoboqlarning soldatlar bo'lib kiyinuvi ko'ngilga begrek yotdi. Ayyi, kishilargina tugul, tabiat jimishlarida tinchlik yo'qli. Olar da imin yerlardagina o'sarga haqli. Haligi bayramni kutib olamiz. Bu yil bayrakda o'zinshalikli yubiley yili bitindi. Dunyoda bo'lgan vaziyatlarni mana san'at maktabidagi rasm san'ati o'qituvchilari bilan suylashib, bir fikrga kelib, mana shunday ideyalar, xayollar turmushga oshirga bo'ldik. Endi soldatlarni yasarga, shulay yubiley yili bo'lgach endi suvenirlar hazırladik. Biz hozirgi vaqtda so'g'ishda bo'lgan iratlarga, yigitlarga degan
тынычлык телибез, уңышлар телибез, саулык, сәламәтлек телибез инде. Шушындай матур бәйрәмдән чын күңелдән котлыйм. Кабак бәйрәме инде ул безнең өчен бик зур бәйрәм. Бу ел бит инде юбилей елы булгач та бик матур итеп эшләргә тырыштык. Хыялларыбыз чынга ашты дип уйлыйм. Сәнгать мәктәбе укытучылары бу бәйрәмне иҗади эшләре белән истәлекле итеп кенә калмыйча, күңелдә дә урын алырлык иткән. Кабак сувенирлары турында шулай әйтеп була. Менә минем хәзер шушы бүгенге бәйрәмнең истәлеге булып күкрәгемдә кабак 20 ел сувенир брошкасы эленеп тора. Бу хезмәтне безнең Саба сәнгать мәктәбе укытучылары шушы бәйрәмгә күпләп әзерләп алып чыкканнар. Менә алар биредә һәм инде моны теләгән һәркем бүгенге бәйрәмнең истәлеге итеп үзенә ала. Шытсу авылыннан Шәрифуллиннар кабакка да моң сарган. Алар быелгы кунакларны шулай шаккаттырырга булган. Һәм ул аларның келеп тә чыкты. Без бүгенге кабак бәйрәменә үзебезчә инде менә яңалык итеп шушындай кабактан музыкаль инструмент ясап алып килдек. Бу инде традицион уен кораллары дип атала. Ул кабакның менә шулай ишен алып, кире бүкелесендә менә шушында сыбызгы ясала. Һәм менә шу тишемнәр ярдәмендә аннан көй чыгып уйнап була инде. Ул кабак бик нәзбирәк, менә мин инде бер 4-не боздым, 5-нчесе әзрәк көй чыга башлады. Менә кипкәнче хәзер без аны уйнап карыйбыз, кипкәч үзгәрә торгандыр, ул беренче генә тапкыр ясау. Шуңа күрә аның тавышны ишетеп карыйбыз. Ул инде аның менә бу тишемнәрен зурайту, кичләйтү хисабына әзрәк тавышында көйләп була таналсын. Ул әле беренче тапкыр эштә булгач, мин инде бөтенләй уйнамас дип куркып, аны шушы килешкенә калдырып тордым. Менә ничек бар. Пока инде ул гармонга килә үзе. Саба районында кичкенә генә Кырбаш авылы бар. Халыкның иҗадилыгы, хәвәслеге, уңганлыгы белән бай ул. Милли җанлы авылдашлар бүген үзләренең эшләре белән дә, җырлы чыгышлары белән дә үзләрен истә калдырдылар. Крашин авылы бер генә. Шуңа күрә үзебезнең кичкенә генә булган фольклор, Нардуган дигән фольклор ансамблебыз бар. Ансамблебездә безнең 7 кеше, арабызда 6 хатын-кыз, бер ир-ат. Менә шушылай итеп матур-матур күңелле итеп шушындай бәйрәмнәргә һәр вакытта әзерләнәбез, тырышабыз. Авылыбыз кичкенә булса да гөрләп тора, бик матур, суы кергән, газы кергән, асфальты бар. Бик матур су буенда, урман эчендә яшәйбез. Аллага шөкер. Шуңа күрә бик бай яшәйбез. Кабакларыбыз да бик уңды. Менә шушындай бай, матур байлар сабасына сезгә кабак бәйрәменә кунакка килдек. Бик зур рәхмәт безне чакыруыгыз өчен. Кабак бәйрәменә 3нче ел подряд киләбез. 2 елында да 2нче урын алдык. Быел 1нчегә дип килдек. Алла бирсә, тырышабыз. Бәйрәмнәр белән сезне. Матур кабак бәйрәме, сабаларда уса елда матур кабак бәйрәме. Татлы ризыкларның авызда кабак тәме. Татлы ризыкларның авызда кабак тәме. Ныртылылар комиссияны кабаклы каз белән каршы алды. Гомумән алар үзенчәлекле табыннары белән шаккаттырдылар дияргә кирәк. Кабак суларын гына да тартмасы белән алып килгәннәр. Бу тирәдән сатып алучылар бер дә üzülмәде. Саба гимназиясында 40 ел хезмәт иткән ветеран укытучы Фидия Курбановна булам. Татар халкының күркәм бәйрәме Кабак бәйрәме белән райондашларыбызны, хезмәттәшләребезне, балаларны, һәммәбезне дә бәйрәм белән котлыйм. Карагыз әле, Аллаһ Тәгалә нинди матур көн биргән. Шуның хәтле күңелләрне күтәрә торган, күпме хезмәт куйган безнең Саба халкы сөенеп туймый торган. Барыбызга да сәламәтлек биреп,
dünyalarga tinçlik berip, көңілләребезгә тынычлык беріп, исән сау яшәргә насип булсын, я Рабби. Менә бүгенге бәйрәмгә без Саба җирлегенә Кабак бәйрәменең 20 еллыгына бик теләп, үзебез шәйендә әзерләнеп, шулай итеп матур оешкан төстә килдек. Бәйрәм бик матур, аның матурлыгыннан бирерәк көне бигрәк матур. Искиткеч көн бит бу, шул катлы. Җәйге табигатьнең бер үзем дә шуңа багышлап, берлегәнне җәйләрем дигән җырны да башкарып үттем. Җәйне сагынып, бик зур рәхмәт оештыручыларга, җитәкчеләребезгә. Бәйрәм бик оешкан төстә, бик матур бара. Безгә бик ошады. Сезнең ВСКга авылдашлар нәрсәләр әзерләп җибәрде? Без инде күргәзмәгә алып килдек. Кабактан бәлеш ясап алып килдек. Аннары безнең кабактан манты ясалды. Кабак вареньесы. Иң тәмлесе без кабак сугы эшләдек. Аннары без кабакның ишен алып, 2 атнalik аңа бол салып куйдык. Караңгы урында тоттык. И шуны бүген алып килдек. Бик тәмле, авыз иттеләр, бик яраттылар. Мантыларны бик ярата башладылар. Шулай. Үзебез ашык булгач, безнең продукциябыз да ашык, тәмле. Миша авыл җирлегеннән килдек сезгә кабатнан, ишетми калган булсагыз, кабатларыбыз яңадан. Лесхозлылар җырлы такмаклары, матур фотозоналары белән каршы алдылар. Мәдәният ишек алдындагы төп фотозонада алар тырышлыгы белән куелган. Көзге манзара монда булган һәр кешенең истәлек фотосында хәзер. Сабаның 6 балалар бакчалары коллективлары да Кабак бәйрәменә айруча зур әзерлек белән киләләр. Алар үз биләмәләрен иң итүе өчен күмәк көч куялар. Монда аларга әти-әниләр дә бердәм килеп кушыла. Балалар да төп тамашага килеп кунак булалар. Без инде менә бу Кабак бәйрәменә инде беренче көн әзерләндек, алдан ук әзерләнеп, 20 ел бит инде бәйрәм. Шуңа күрә инде менә тере выставка төштек. Сезгә балаларыбызны да әзерләдек алдан ук. Шул бәйрәм белән сезне төрле 20 төрдән артык ризык әзерләп алып килдек. Кемнәр белән әзерләдегез? Әтиәниләр дә кушылдымы сезнең бу теләктәшлеккә? Әлбәттә без әтиәниләр белән дә, коллектив белән дә бик ныклап әзерләндек. Безгә мәсәлән сценарий ясарга әтиәниләр булышты инде. Тере выставканы без үзебезнең коллектив белән әзерләдек. Bütünübüz için de Sabah halkı için zor beyram. Barığızga da isenlik, sağlık. Hem yıldan yıl mene bu bizim beyramları bitinde nite üzgere, maturlana beyram bilen. Шатлык балалар бакчасы фотозонасыннан бер генә минутка да кеше üzülмәде. Яфраклар ышыгында кул чатырлы фотолар көзнең бар матурлыгын кылачлаган кебек. Бу матурлыкны иҗат итүчеләр янында biz de тукталдык. Кабак бәйрәмендә фотозоналар безнең айрым номинация белән үтә торган бәйгебез. Һәм инде без бик күп фотозоналарны бүген күзәттек. Әлеге мизгелләрдә Шатлык балалар бакчасы әзерләгән табигать кочагында ял итеп утырабыз бакча мөдире белән. Исәнмесез? Сезнең фотозонагыз бик күркәм. Һәм инде безгә менә шушы фотозонаның үзенчәлеге турында сөйләп китегез әле. Ничек әзерләдегез сез бу матурлыкны? Шуннан да инде без менә бу елга шушы Кабак бәйрәменә фотозонага айрым басым ясадык инде. Монда безнең барысы да кызларыбызның кул хезмәт инде. Менә үзебезнең территорияда үскән шушы миләшләрдән инде урманнан җыйган шушы өрәңге яфракларыннан шушылай итеп матур итеп фотозона ясадык инде бу ел. Менә зонтикны оформить иттек инде шулай матур итеп яфраклар белән. Бу урында бүген рәсемгә төшүчеләр, истәлек фотолар ясаучылар бик күп булгандыр. Әйе, чыннан да инде бүген фотозонада безнең истәлеккә төшүчеләр бик күп булдылар, бик ошатып, рәхмәт әйтеп, яратып төштеләр. Алдагы елларда да менә шулай итеп, матур итеп, Кабак бәйрәмендә коллектив белән чыгарга язсын. Коллективка бик зур рәхмәт. Кызларыбыз бик тырышлар. Һәрбер эшне җиренә җиткереп, матур итеп, менә шулай бердәм итеп эшлибез. Төрле мероприятияларда һәм шулай ук балаларга тәрбия бирүдә дә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәтләрне бүген күп ишеттек. Тамашачылардан булганнары айруча күңелне сөендерә. Аларга ошарлык бәйрәм булсын дип башкарылган зур хезмәт бит. Бүгенге хисләр бик күркәм, бик матур итеп әзерләнгәннәр. Район җитәкчелегенә бик зур рәхмәт. Мондый бәйрәмнәр бүтән районнарда белмим юктыр. Бездә генәдер дип уйлыйм инде мин үзем бүтән районнарга барган да юк.
Biz әле үзебез икенче генә ел име? Икенче генә. Аңа хәтле өйдә олылар булды, аларны карыйсы булды. Менә икенче ел иркенләп йөрибез. Булай бик матур. Кайтасы килми әле. Нәрсәләргә шаккатып карадыгыз? Нәрсә рәте бар иттегез? Авыз иттек, пирожкиларыннан да, кабак бәлешләреннән дә авыз иттек. Үзебез дә пешереп бирдек әле. Оныкларыбызга. Оныгыбыз монда кыңгырау садигында йөри, шуңа пешереп тә бирдек аңа. Сатып та битергәннәр беренче дип. Шаккатмалы булды инде, бигәнәйдән бик матур картиналар. Сатыш авылыннан үзебезнеке булгангадыр инде. Азат инде анда искиткеч. Менә бөтенесенә сокланырлык инде. Без әле менә икенче ел гына менә без мин әле гомер буе шул кибеттә эшләп инде, һаман вакыт юк. Хәзер лаеклы ялда. Аллаһка шөкер. Сез белән кабактан ризыклар пешерәсезме? Пешерәм. Кабак сезнең тормышта ни урын алып тора? Кабак иң беренче урынны алып тора. Кабак соклар ябабыз. Кабактан бәлешләр пешерәбез, вареньялар ясыйбыз. Әле теге сукаталар ясарга өйрәндек. Суп пюреләр яратабыз. Менә бүгендә нәкъ шуларны ашап килдек. Гомумән яратабыз. Сез кабаклар Үстердек, үстердек. Быел бик зурый, минем былтыр выставкага да килгәннәр, Азат алып килгән. Быел уңмады кабаклар. Средний гына булды. Но җитә, Аллага шөкер. Бик әйбәт булды. Мин бүгенге бәйрәмгә бик теләп килдем. Күптәннән чакырылыйм инде. Куймак беләдә. Мин әйтәм, быел куймак белән бармыйм, менә кунакка барам әле дип, специаль бәйрәм карарга килдек менә. Бик көне дә бик матур, бик күркәм бәйрәм менә. Нинди генә ризыклар әзерләмәгәндә кабактан. Менә шундый бәйрәмнәр ешрак булсын инде. Менә халык очраша, аралаша. Менә киләбез әле 15 минут үтмәде, инде бер 100 кеше белән күрешкәнмендер инде. Күбесен танып та бетереп булмый. Аралашырга менә. Шулай ешрак очрашсаң инде танышың, таныйың берен. Бик зур рәхмәт менә оештыручыларга инде. Бик күркәм бәйрәм. Кирәкле бәйрәм. Мендек, Аллага шөкер, үстерәм, пирожкиында пешерәм, пирогында пешерәм, кабак кияү ярата, үземдәген шундый яратам. Әле монда кызыгып җөрим, алып ашамаган әле. Социаль учреждениеләрдән балкыш тернәкләндерү үзәге, Тургай балалар приюты, Утар акылга зәгыйф инвалид балалар интернаты, Кабак бәйрәменең лаеклы катнашучылары, сафын тулыландыручылар. Алар әзерләп алып килгән сыйларын бик тиз генә сатып та бетерделәр. Стереоаннан халык агылып тора, китмей. Пешерүгә килгәндә барыбыз бергә күмәк пешердек. Кемдер өендә булдырылганы, кемдер эш урынында без менә шулай киңәшләшеп, әйдә кызлар моны эшлигәле, әйдә булай дип карыйгәле дип төрле поделкалар ясап, ризыклар пешереп, бик күңелле атнабы булды. Безнең бик күңелле узды атнабыз. Башта әзерлек белән менә хәзер монда күңелле бәйрәмдә, Аллага шөкер. Нәрсәләр пешердегез? Кабактан барсы да кабактан кабак бәлеше, кабак пироглары, кабак пиццасы пешердек, кабак бөткәне, кабак мантые, барсы да кабактан. Сабаның 3 мәктәбе дә шулай ук бүген бер дигән сәүдәгәрләр булдылар. Аларда команда көчле, укучылары күп булгач, эшләре дә күп төрле. Эшләнмәләренең дә исәбе-хисабы юк. Саба гимназиясе күргәзмәсе милли киемле кабаклары белән аерылып торды. Агымдагы гореф-гадәтләр милли юлалар елы кабаклар белән тулы яктыртылган. Без ел сайын шушы бәйрәмне көтеп алабыз, чөнки гимназиядә 20 ел кабак бәйрәме бара, шул 20 елында да катнашып киләбез. Бик зур әзерлек башта безнең гимназия эшендә бара, укучылар, әтияниләр ярдәме белән күргәзмәләр әзерлибез. Быел без укытучы елына һәм инде төрле милләтләр елына багышланган выставканы әзерләдек. Безнең мондагы күргәзмәбездәген шуны чагылдыра. Укучыларыбызның эше, әтияниләребезнең эшен күрәсез. Шулай ук без инде төрле кабак эшләнмәләреннән тәмле ризыклар әзерләп киләбез. Быел хапама дигән ризык белән килдек. Бездә Әрмән кызы Луиза Альбертовна эшли башлады һәм инде ул шушы ризыкны тәкъдим итте. Безнең җимеш бәлеше шикелле үк, тик монда инде үзенчәлек буларак шикләвекләр төрле һәм бал кушыла инде. Бездә татарларда бит инде җимеш һәм дигән майдан гына торса, кабактан торса, үзенчәлекле бик тәмле, халыкка бик ошады. Бөтен кеше дә килеп карады. Инде шулай кабак суы да алып чыгабыз, кабак бөткәннәр дә алып чыгабыз инде монда. Бәйрәм бик күңелле бара, көне бик яхшы инде. Бик зур рәхмәт оештыручыларга.
Гимназияләрнең милли ризыкларына килсәк, аларда башкаларны кабатламаган бик ят ризык бар иде. Аның янында тукталмаска мөмкинме соң? Соба гимназиясы бүгенге кабак бәйрәменә бик тә үзенчәлекле кабак сые әзерләп алып килгән. Һәм ул безнең әрмән ризыгы хапамы дип атала. Аны әрмән кызы Луиза әзерләгән, ә хәзер серләре турында ул безгә үзе бүлешә. Да. Всем добрый день. Меня зовут Луиза. Я сегодня приготовила для вас традиционное армянское блюдо. Это блюдо гапама готовится обычно традиционно по очень большим праздникам, таким как Новый год, свадьба, Пасха. И когда мы хотим наших гостей вкусно накормить, мы готовим это блюдо. Особенность этого блюда заключается в том, что это сладкое блюдо готовится в первый раз в овощи. В принципе. Тут есть орехи разных сортов, разных видов, тут есть сухофрукты. Можно использовать любые, которые вы хотите, изюм и очень много меда. Кашу рисом маслом не испортишь, как говорится. Чем больше масла вы добавите, тем лучше. Вот, и готовим очень долго в печи. 2-3 часа. Без сахара? Без сахара, без соли. ПП-продукт, девочки, мальчики. Все, кто держит диету, пробуем это блюдо. Это очень вкусно и очень полезно. Мәйдан белән бер рәттән сәхнә дә кайнап торды. Биредә үзебезнең дә, башкаларның да якты йолдызлары, җырчылары чыгыш ясады. Менеп сүз алучылар да булды. Балтач районыннан килгән Шихабетдиновлар бүгенге тамашадан аеруча тәэсирләнгән. Без бик шат бүген шушындый матур бәйрәмдә булуыбызга. Иң беренче без бу бәйрәм инде 20 ел буе дәвам итә. Елда радиодан гына иштәйдек, бу ел инде белән шушында катнашырга насыйп булды. Бик матур бәйрәм. Без инде выставкаларны карап килдек. Берсеннән берсе мәртәбәле, берсеннән берсе матур ясалмалар эшләнелгән кабактан. Һәм инде халыкка бәйрәм итер өчен бик оңай шартлар тудырылган. Бик зур рәхмәт шушындый бәйрәмне оештыручыларга. Һәм инде алга таба да сау-сәламәт булып, матур иттереп, шушындый матур бәйрәмнәр дәвамлы булсын иде. Әлбәттә, сәхнәдән халык белән бергә күңелле уеннар да оештырылды. Быелгы яңалык та матур итеп тормышка ашты. Лотереяга бәлеш уйнатачакбыз. Әйе, сез дөрес ишеттегез, нәкъ менә кабак бәлеше. Билет бәясе 100 сум. Искиткеч тәмле бәйрәм патшабикәсенең бәлешен ашарга, үзегезнең бәхетегезне сынап карарга телисез икән, менә безнең бухгалтерыбыз Алия янына килеп, билетларны сатып ала аласыз. Ни бары 100 сум дуслар, һәм бу бәлеш бәлки нәкъ менә сезнеке булачак. Инде без бәйрәм ахырында әлеге лотереяны уйнатачакбыз. Барыгызны да Алия янына чакырып калабыз. Ә билетлар тиз һәм күпләп сатылды. Бәйрәмнең төп сые бәлештән авыз итәргә теләүчеләр әз була аламыни. Ә бәхет берәүгә генә елмая шул. Һәм ул безнең Казан кунагы булды. Чыгышым белән мин үзем татар икшермәсеннән яшим Казанда. Менә специально шушы Сабаның кабак бәйрәменә дип кайттым. Иртә белән иртүк такси тотып, бик күңелле бәйрәм, бик ошады. Беренче генә кайтуым 20 елга. Һәм менә мин бәлеш тоттым, кабак бәлеше. Мин аны үземдә бик яратып пешерәм, бик тәмле була. Менә 13нче сан алган идем. Менә шул 13нче сан эләкте, кабак бәлеше. Ура! Мин җиңүче. Кемнәр белән сыйланасыз инде? Мин бәлешне алып кайтам татар икшермәсенә. Анда минем әнием яшәй, энем, сеңнем, менә бөтенебез җыелып кич белән балалар да кайта, оныклар да кайталар. Шушы бәлешне ашыйбыз, Алла бирсә, исән-сак кайтып җиткәч. Агит бригадалар чыгышы сәхнәне дә, мәйданны да кылычлады. Тамашачылар да алар белән бергә җырлап, биеп күңел ачты. А теперь подплясочка!
Менә шулай кызу биеп дәвам иткән бәйрәм ахырына таба якынлашты. Барлык номинацияләрдә дә җиңүчеләр берәм-берәм сәхнәгә күтәрелеп, дипломнарын кабул итеп алды. Иң дулкынландыргыч мизгел ул иң дәү кабакны игълан итү булды. Һәм бүгенге бәйрәмнең иң зур кабагы барыгызның да күргәнегезчә ул 92,4 килограмм. 92,4 килограммлы кабак байлар сабасында үскән Алиса Фадыева, рәхим итегез. Узган елда Фадыевлар беренче урынны алганнар иде, аларның кабаклары 62 килограммнан артып киткәннәр иде. Быел менә бу кабак ничек үсте һәм ул кайда үсте? Үсте бакчада, открытый грунт. Башта инде рассады белән утыртасың, аның технологиялары бик авыр. Дөресен әйткәндә, әле мин тоже начинающий дип кенә әйтим. Шуңа күрә бик күп тырышлык кирәк. Тырышып үстергән кабакның татлы төшләрен күрү, могҗизалы эшенә күз саласы килү теләге белән аны яру турында да сүз булып алды хәтта. Кемнәр бүләбез ди, кулларыгызны күтәрегез. Аларның барасы бар. Яхшы. Исәмсез, bir-iki konkursқа казанып кайтасы бар. Андан соң бүтән кеше каршында, пожалуйста, ярабыз. Бер ни юк теге. Алдау юк. Җәмәгать, тагын безгә эш булды бит әле бу әйбәт. Сез барып кайтыгыз, берничә конкурска, аннары кабакны Саба дулкыннары телерадио компаниясына алып килерсез. Без аны Ленин һәйкәле янына чыгып, халыкка да әйтеп, үзебез матур итеп камералар белән бүлербез. Булды, сөйләштек. Әйдә бирегез кулны. Рәхмәт. Саба кабак бәйрәме 2023 иҗади фестиваленең төп җиңүчесе Алиса Хадиева кабак үстерүчеләргә гади серләре белән дә бүлеште. Зур кабак үстерәбез дисәгез. Беренчедән инде кабакның сортыннан тора. Дөресен әйткәндә, хәзер сортының исемен хәтерләмим. Былтыр шул ук сортны үстердем, әйме. Һәм быел 30 килога зурак күбрәк булды инде. Былтыр 62,400, быел 92,400, Аллага шөкер. Серләре күп, көздән үк түтәл ясап куйырга кирәк. Обязательно тирес күбейтеп. Һәм инде бер кабакны үстерер өчен бик күп су кирәк. Көненә 2-3-4 лейка су сибәйдем. Независимо от того, яңгыр явамы, яумыймы, в любом случае су сибәргә кирәк көн сайын. Шул бүтән теге удобрениялар әйберләр сипмәдем. Бетте, бер карады сире шул инде. Син орлыкны сатып алдыңмы, үзең ясадыңмы? Менә былтыргы орлыкта үстердеңме быелгысын? Сатып алдым, әлбәттә сатып алдым. Ел сайын сатып алам. Һәм инде үземнекеләрдә ошай сатам, үстерәм. Орлыкларын сатам елда. Менә шулай күңелле тамамланды Сабада кабак бәйрәме. Хәер, әле ул дәвам итә дияргә дә мөмкин. Җиңүче 92 килограммлы кабакны шушында тагын бер җыелып, тамаша итеп бүләсе диеп, куллар биреп килешенде бит. Димәк, очрашканга кадәр сау булыгыз.